Гомар Баширов миңа җидегән шишмә сүзләрен тәкъдим иткәч, мин бик куандым һәм уйланып калдым. Шундый шигъри, музыкаль сүзләргә нинди көй кирәк булыр икән дим. Мин ул көйне озак эзләдем. Үземне күңелемнән шул шишмә янына илтеп куйдым. Күңелем белән генә түгел, мин чынлап та кайбер көйләремне су буйларында, таулар арасында, кешеләрдән качып, табигать белән күзгә күз калып чыгарам. Табигатьнең илаһи гүзәллегенә сокланып, йөрәгемне аңа ачып, барлык сагышларымны аңа сөйләп, аның белән серләшеп утырырга яратам.